Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин ва салату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисында безгә шундый хәбәр бирә. Ла тасуббу дәһра фа инна Аллаһа хуа дәһр. Сез ди замананы, вакытны ләгънәт итмәгез ди. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля ул замана, ул вакыт, ул аларны яралтты. Шуңа күрә нинди генә очрак бу дөньяда булмасын, нинди генә һава безгә килмәсен, нинди генә вакыйгалар бу дөньяда булмасын, әрләргә кирәкми. Факат кабул итеп, үзебезнең максатлар, максатларда Үзебезнең максатларны тормышка ирешә барырга кирәк, дәвам итәргә кирәк. Чөнки күбебездә, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйткәнчә, күбебездә ике зур ни'мәт бар. Һәм Пәйгамбәребез әйтә нәрсә? Ни'мәтани магбунун фихима кәсир минән нас, ас-сихха вал фираг. Аллаһының ике ни'мәте бар, шул ни'мәтләр турында күп кеше оныта. Нинди ул? Саулык, сәламәтлек һәм буш вакыт. Бәлки әллә ни күп түгелдер, ләкин барыбер буш вакыт һәрбер кешедә бар. Гаиләгә дә багышлый булдыра алабыз. Тормышта да эшли алабыз. Аллаһка гыйбадәткә дә вакыт үзебездә тормышка бирә алабыз. Аллаһка шөкер. Ләкин күп очракларда гади нәрсәләрне аңлатып кеше аңламый. Бер вакытта менә кичә бер э, кичә буе булган хәл. Бер җегет килде дә әйтә, бүген вакытлар авыр ди. Мин әйтәм, бер вакытны бер галим яна шул вакыйганы беләсез, искә генә төшерәм. Бер вакытны бер галим яна кеше, галим яна бер кеше килә дә әйтә, бәяләр үсә ди. Бу бәяләр үсә бит. Бу әйтә, Аллаһ белән ант итәмен. Әгәр дә бер зирна, берне, бер дирһәм бәясе булса, дирһәм ул алтын. Миңа ди ул кызык түгел, мөһим дә түгел. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля мине аңа гыйбадәт кылу белән йөкләде. Ул мәсьүлиятем минем. Минем мәсьүлиятем бу дөньяда Аллаһка гыйбадәт кылу. Ә ризык мәсьәләсен Аллаһ Тәгалә үзенә алды. Үз өстенә алды. Ул безне ризыкландыра. Бу җегет шуны әйткән им, мин аны беләм ди. Мин аны беләм ди. Соң белгәч андый сораулар ничек бирәсен? Ә мин сезгә аңлатам. Кеше башына бу мәгълүмат кирде, килде, керде. Ләкин йөрәге белән аны аңламый. Ә без бит менә бу вакыйганы дөрес итеп аңларга тиешбез һәм тормышка кертергә тиешбез. Әгәр дә без хакыйкый рәвештә менә шунарга ышансак, безнең өстебездә Аллаһка гыйбадәт кылу, ә ризык бирүче Аллаһ Тәгалә ул мәсьәләне үз өстенә алды икәнлеген аңласак, нәрсәгә бу, бу дөньяда булмасын, без сезне кайгырып йөрмәбез. Кайгырып йөрмибез, кардәшләрем. Чөнки ул мәсьәләне чишсәк бу дөньяда аңлап, Аллаһ Тәгалә хәтта безнең балаларыбызны да үзе тәрбия итә. Муса алейһиссәлам кыссасын беләсез бит, исегездә. Аллаһ Тәгалә ни өчен ул ятим мескеннәрне саклады? Ни өчен ул заборны күтәрделәр алар? Чөнки аның әниятиләре салих кешеләр иде. Шуңа күрә без дә салих кешеләр булсак, Аллаһының ризалыгына омтылсак, Аллаһ Тәгалә балаларыбызны саклый. Кайгырырга кирәкми, ул безнең кулда түгел. Менә балаларны тотам дип, э, аларны тәрбия итә алмыйсың. Юк, синнән тормый ул. Миннән дә тормый. Без сәбәп күрсәтәбез, аңлатабыз, ишек күрсәтәбез. Ә хакыйкый рәвештә тәрбия итә Аллаһ Субхану ва Тааля. Анарга мураҗаат итеп, я Раббым, балаларыма тауфик, бәхет, шәфкать, саулык, сәламәтлек, зиһен, акыл, иман бир дип, анардан сорарга кирәк. Безнең кулда түгел. Безнең кулда түгел. Шуңа күрә бу да гади аятлар. Нинди генә очрак булмасын, нәрсә генә булмасын, үзебезнең максатлар белән Аллаһ Тәгалә безгә йөкләгән максат белән яшәсәк, Үзебезгә тормышны җиңеләйтәбез. Бу кагыйдә, бу аят турында күп сөйләштек. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср. Аллаһ субхану ва тааля сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Нәрсә генә булмасын. Малың күп булсынмы? Малың булмасынмы? Хатының юкмы? Хатының бармы? Балаларың күпме? Авырлык эштә, балада, гаиләдә, төрле җирләрдә. Аңа карамастан Аллаһ субхану ва тааля безгә җиңеллек тели. Бу абсолют кагыйдә бу дөньяда. Һәм әлбәттә ахирәттә. Әгәр дә моны аңламасак, әгәр дә боларны онытсак, Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Ва ман а'рада ан зикри фа иннаху маишатан фа ин фа иннаху лаху маишатан данка. Кем минем динемнән, минем зикеремнән баш тартса, Шуңа кыен тормыш булмас булыр. Кыен тормыш булыр, авыр тормыш булачак. Шуңа күрә әйдәгез ышаныйк, үзебезнең тормышыбызны җиңеләйтәбез. Нәрсә генә булмасын, кирәкмәс нәрсәләр турында кайгырмагыз. Бер кайчан. Чөнки без күп очракларда кайгыра торган нәрсәләр ул безнең кулда түгел. Авырлык килде икән, анардан тормый ул. Аллаһ язган икән килде. Син тырыштың ул авырлыкка эләкмәскә, ләкин эләктең. Язган димәк. Кабул ит һәм Аллаһка безгә йөкләнгән мәсьүлиятләрдә дәвам ит. Нинди безнең максатларыбыз бу дөньяда? Гади нәрсә, кардәшләрем. Ләкин моны без аңларга тиешбез. Ва ма халактул джинна вал инса лиябудун. Моны сез беләсез. Аллаһ субхана тәгалә җиннәрне һәм кешеләрне яралтмады, иллә мәгәр бер максат белән генә. Аллаһка гыйбадәт кылу. Менә ул максат. Но юк бүтән максат бездә тормышта, юк. Башка максат бу дөньяда юк. Әлбәттә, гыйбадәт ул киң мәсьәлә. Гыйбадәт ул Аллаһ субхана тәгалә яраткан сүзләрне һәм гамәлләрне кылу һәм Аллаһ яратмаган гамәлләрдән һәм сүзләрдән ерак булу. Ул гыйбадәт тә, ул муамәлә дә, әни белән, әти белән, балалар белән, эштә дә башка гыйбадәт ул бөтен тормышыбызны ялварып алган. Һәрбер секунд син эшеңдә дә, гаиләдә дә, балаң белән, хатының белән дә гыйбадәт булырга мөмкин, әгәр дә ниятең дөрес һәм юлың дөрес булса. Инна Аллаһа я'муру бил адли вал ихсан. Аллаһ субхана ва тааля җир җирдә дөреслектә Аллаһ Тәгалә гадел булырга һәм игелек кылырга әмер итә. Нәхл сүрәсе 90 аят. Менә безнең тагын бер максат. Гаделле бул, нәрсә генә булмасын. Әҗәткә биреп тордылармы сиңа? Юк, мин дә әҗәт алмадым дип торма. Гаделле бул. Булдыра алмыйсың икән, кардәшем, хәзер кайтара алмыйм. Тырышам, кайтарам. Тырыш, кайтар, гаделле бул. Гаделле булсан, үзеңә тормышыңны җиңеләйтәсең. Җир йөзендә дә игелек кылу, кардәшләрем. Игелек дигәндә ул Аллаһ субхана тәгалә карата ихласлы булу һәм гыйбадәт кылу, һәм әлбәттә кешеләргә карата. Аллаһ субхана тәгалә безгә йөкләгән нәрсәләрне урынына җиткезү. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Валлазина ясилуна ма амараллаһ бихи аюсала ва яхшауна раббахум ва яхафуна суал хисаб." Алар ди, Аллаһ кушканны җиренә җиткезүчеләр. Ягъни урынына җиткезәбез. Гөнаһ кылудан сакланган, бу иман китергән кешеләр. Җәзадан курыккан кешеләр. Ра'д сүрәсе 21 аят. Бу гамәлләрдә генә түгел, кардәшләрем. Кешеләргә генә карата Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a ва бил валидайни ихсана ва бизил курба вал ятам вал масакин вал джари зил курба вал джарил джунуби ва сахибил бил җанб." Аллаһының үзенә ихлас гыйбадәт кылыгыз. Менә. Аңа һич кемне, һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз. Ата-анага, якын кардәшләргә, ятимнәргә, мескеннәргә, кардәш булган һәм кардәш булмаган күршеләргә изгелек кылыгыз. Шулай ук сәфәрдә ят юлдашларга, үзегезгә кунак булып килгән юлчыларга һәм хезмәтче колларыгызга изгелек кылыгыз. Тәкәбберләнеп мактанучыны Аллаһ әлбәттә сөйми. Ниса сүрәсе 36 нчы аят. Һәм актыкта, кардәшләрем, нәрсәдән башлана соң бу бөтен безнең гамәлләребез, бөтен вазыйфаларыбыз? Әлбәттә, бик мөһим нәрсә. Ул мөһим нәрсә, галимнәр аның турында әйткәннәр, мин ди, бер галим әйтә, зуррак дәрәҗә белмим. Иллә шул кеше өчен, Күктә дә булган нәрсә, җирдә дә булган нәрсә, суда да балык дога кылучыдан башка зуррак дәрәҗә күргәнем юк ди. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә: "Ман салака тарикан ялтамису фихи илман, сахалаллаху лаху тарикан илал җанна." Менә кем гыйлем туплау юлына басса, шуңа Аллаһ җәннәткә илтә торган юлны җиңеләйтер. Һәм дәвамында ул хәдистә беләсез, аның өчен күктә булган нәрсә, җирдә булган нәрсә һәм хәтта балык суда аның өчен дога кыла. Ну андый дәрәҗә зур бит. Соң дәресләргә йөрергә кирәк, өйрәнергә кирәк, белергә кирәк. Бер галимнәр әйтәләр, гыйлем ул ул юл, аның башы дөньяда башланса, ахыры җәннәттә тамамланыр. Әгәр гыйлемнең кыяфәте булса ди, ул кыяфәт кояштан да, айдан да матуррак булыр иде. Һәм ахырда, кардәшем, тагын бер максатлардан ул нинди максат? Пәйгамбер Мухаммад әйтә: "Иннама буисту лиутим лиутаммима макаримал ахлак." Дөреслектә ди, мине Аллаһ Тәгалә кешеләрнең әхлакларын камил дәрәҗәгә җиткезү өчен җибәрде. Тагын бер тапкыр әйтәм, нинди генә вакыт булмасын. Менә син ачуың чыга, авырлык килә. Менә именно шул вакытта бөтен синең белемең Аллаһ турында, җәннәт турында, җәһәннәм турында чыгарга тиеш. Чөнки әгәр дә ачу чыкканда ачуны чыгарабыз икән, димәк без ул хадисләрне онытабыз. Ә бит ул белем нәрсәгә туплыйбыз? Менә шул вакытларда тормышка кертер өчен. Ул бит җиңел теге ачу чыкмаганда сабыр булу. Ә менә ачу чыкканда сабыр булу авыррак. Шуңа күрә бер вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм бер хатын-кыз янында узганда, теге хатын-кыз җылап утыра ди, баласы үлгән иде. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм аны җуатмакчы булган иде. Теге бераз матур булмаган сүзләр әйтте Пәйгамберебезгә. Ул белмәгән иде бу пәйгамбәр икәнлеген. Соңыннан әйткәннән соң анарга ул килде, пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи әйтә, гафу сорый башлады. Һәм шул вакытта Аллаһның илчесе саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте нәрсә? Сабырлык ул башта ди, иң башта сабыр булу. Менә кайда ул сабырлык. Ачуың чыкты икән, менә башында ул сабырлык. Курку килде икән сиңа, менә шунда ул сабырлык. Авырлык килде икән, менә шунда ул сабырлык. Ә сабырлык каян гыйбарәт? Аллаһ кушканнарны үтәүдә, яхшы холкылы булуда, белем өстәүдә. Менә безнең максатларыбыз, кардәшләрем. Менә шул максатлардан китергә кирәкми. Юридуллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср. Аллаһ сезгә җиңеллек шуның белән тели. Безгә бөтенебезгә һәм авырлык теләми. Кардәшләрем, Аллаһ субхана тәгалә һәрберебезгә дә нинди генә очрак булмасын, менә шул вазыйфаларыбыз турында онытмаска насыйп иләсә иде. Белмибез кайчан вафат булабыз. Бүгенме, иртәгәме, әйдәгез көн саен әзерләник. Әйдәгез. Субханaka Аллаһумма бихамдик.